Садыйкова Ләлә Махиян кызы. 1928 елның 25 гыйнварында Баулы районы Татар Кандызы авылында туа. Театрда ул 1955-тән алып 1989 елларда эшли. 1968 елда Татарстанның Атказанган артисты. 1978 елда Татарстанның халык артисты исеменә лаек була. 1976 елда Мактау билгесе ордены кавалеры. Бик коры, төгәл һәм кыска мәгълүмат. Һөнәргә килгәндә үз көченә ышану. Коллективта үз урыныңны табу, роль өстендә эшләү, уңышларга ирешү, уңышсызлыкларны кичерү, гаилә кору, артист һөнәренә тугры калу. Армый-талмый эшләү, эзләнү, театрсыз яши алмау. Өстәл янында түгәрәкләшеп утырышта. Кинәт кенә теге елларга, яшьлек елларына кайттым да киттем бит әле мин. Эй, матур премьералар чыккан елларга кайттым. Ул Казаннан шушы спектакльне карарга, кабул итәргә группа белән yazıcılar, dramaturglar hem kritikler gideydi. Şimdi birinci günü elbette spektakline kabul ediyor koyuyorlar. Bizge indi big motor bulsa da bulmasa da özlerinin kengişlerini ettiler. Koydalar jitip bitmeyken onu da düzelttiler. Mene şöyle birinci günü kabul ediyor öte, ikinci günü premyera. Elbette biz onların etken fikirlerini iske alaydık, rejistörle söyleşeydik, ikinci günü premyera bula. Hem halkın işe girdiğini bilesiz. Onlar tuluzallar, indi o spektakl mazur varsa indi, bizim zor beyramla işimin manayken, onların kiluğu, onlardan aralaşu. O ikinci günü ilten iskatında nindedir zatlı, sağlı leksiyalar okuydu, tiyatrlar turunda söylüydü. Şitil tiyatrları, Moskva, özümüzün Kazan tiyatrları bilen şu kadar matur informasiya bereydi, tanışaydı. Elbette onlar bütün şu boşqa şeyleriydi. Mene, onlar bilen oturup söyleşu, şu kadar nindedir zor, ko'tarinki bayram ruhi bulaydı ki, o mene şulay istaqoqa, mene şulay üstölge ortuna oturgan, şular isке düştü. Safa, mene siz teatrga аяк кына баскан вакыт, Ләлә апа ул вакытта шибәр, яшь актриса, сез дә инде байтак рольләр уйнап өлгерәсез. Ләлә апа, сезнең тормышыгызда нинди урын алып тора? Нинди роль уйнады? Ләлә апа исемен Ләлә дип әти белән әнкәй сөйләшкәнен мин бик бәләкәй чакта ишетәйдем. Ләкин мин аңар ничек дип игътибар итмәдем, бик кечкенә ишетәм Ләлә. Менә шулай итеп игътибарсыз гына үткәреп җибәрәйдем. Күпмедер еллар үткәч, әти безнең актриса Ләлә апагыз дип сөйли башлады. Менә монда инде нәрсәләр туктап калдым. Монда нәрсәләр киреп урнашты, кызыксыну уянды. Актриса нәрсә икән ул, ничек була икән, мин киноларны уларда азына карамаса да беләм, кинодагы актрисаларны. Шушындай актриса икән, шул кадәр кызыксыну туды. Әти безнең Ләлә апаны каян белә, Азнакай районы мәтрәлеп торган менә үз авылы, уларда туа. Ләкин бик яшьли, әтисез, әнисез кала һәм Азнакайда ниндидер вакытларда минди хәер сорашып утырган чаклар булды. Мунча яккан кешеләр булса, мин шунда якларга керә идем. Миңа беркем дә каршы килмәйде ди. Себеркесе булса инде башасына салып, шунда изалата чыгып идем дип әйтә. Менә шундый көннәрнең берендә әтине күрәсем, җәлләпме бер аның янына тукты да, апайым, әгәр дә теләсәң, инде безгә кайтабыз. Сен урында йокларсың, тамагың тук булыр, азрак апаңа ишек алдында эшләргә булышырсың ди. Шуннан мин арага кайттым ди. Әти сөйли, Турбүрмәгә узгач, 3 малай басып торалар.
Анан анда яши билдим, анын бирси уртада басып турганы лелейсиме кыз экен. Бик шаян деп шулайды деп истала. Уларны өмүр буена менә шулар аркасында мен ишен калдым, яшап киттем дип һәр вакыт рәхмәт белән ул гаиләне искә алды. Birinci şuarşuğum İbrahim Abdüllin'in ilk ufakçılara eseri boyunca Zediye bakımda. İlk ufakçılar spektakli. Gajayip motor spektakli. Ledaba старшина. Uydu. Ama kiygen bayanlı kiyim çekil şeydi. Bizden de kızlarga her birisi itikler, tüttüler, tiriz itikler, o itikler bek motor itikil şeydi. Дамира Ефрейторны ойнай, мен шәшәгіл шәшәк, біз енді зенитшісі қызлар, біздің янда онлап қыз шүгірдәші бүрейдір енді зенитшісілер. Әйді яғындағына летчик жігітлер. Сәйіп Кәрәев, Камил, жыршы, ғажайып мотор актеріміз. Рафаэль Сабиров, Ахмат Ғали Акбаров. Ғажайып енді ғажайып мотор спектакль еді. Мына шушы спектакльдә мен апа әйтерсеңә шушы сугышның иченнән килеп кереп, синең алаңа килә. Аның безгә йөрәтүләре, һәммәсе менә чын аяк басып йөрүләре, аның чын сугышчы хатын-кыз, чын старшина. Менә шулай хәтергә уелып калган. Минем Ләләпа белән бик күп спектакльләрдә уйнарга, bir spektakllerde oynarga to'g'ri keluvdi, elakmadi. Но 5 spektaklda biz birga o'ynadik. Ikkinchi spektaklim büyük qozoq yozuvchisi, klassik yozuvchi Shing'iz Aytmatovning Onam qirol spektakli bizning mediatori G'anifa Husaynov spektaklini. G'ajaib spektakl. Onda endi teatrning butun eng zotli artistlari o'ynaydi. Sesliqta Luysa o'ynay, Kamil o'ynay, Lələpa Jir ona. Damira Qusayeva Tuğhan ay, Luysa Aliman, Seyit Kərəyev Kamil, Sabirov Rafaillər. Aytamış, eng zotli aktyorlarimiz o'ynaydi spektaklda. Lələpa mening xatirda shulay deb qolganki, spektakl boshida u onun kiyimler şol bebekinde eytirsin o жерден үсіп шыға. Мұндай образынан bir rolünü bakışıda oynay almayı. Elbette onun doğuşuna da, faktorusuna da doğru bir olaylara bana bir olmuş böyle. Benim koyumda şulay kalgan, men onun söylegende, monolog okuğanda жерінің сұлышын tuyaydım. Mene demiş, eytirsin o жерден көтеріліп шыға. Endi spektaklda barışında sahnede bulmayan artistler elbette Lələpani gözetələr idi. Onun şık sürüyü, onun şık hareketleri. G'ajaib spektakl. Ko'nglimda yaptı zo'r büyük artist bo'lib qoldi Lələpani. Yardımcı. Benim bir teatrına gelip kırığımda Lələp arkasında. Onlar mezeleye girip düştüler, demek tortayını, demek ki papkan başta orap durumlar, demek tortayını. Kilerinde sinişleminde girsin, koyup elmekke. Anda Abdullah Bekir'e stüdyo aşağı deyip, andan ben için aldım da yine girdim elmekke. Her bir adımda tekşirip Lələp'a. Her zaman yani şu kadar yardımcılıydı. Rafik Kalası'yla bağladım, o jigit bilen жылайныңды güzel енді. Камил Бағдарын жылайды беттің дейді. Қарап отырған аспекттен жылай, бетіне жылай дейді. Шындайсылар, баралмен түгіл. Шындай ғажайып шектемедім еріндемшілейді. Жаным бере тұрған актриса. Мен аның басысын қорадым. Шындан да күш, энергия толшып тұра тұрған тауыш. Әжіріне қошып болып тасқындарда Телеграм бағанасы. Мені айжылыйлар Абдулла Башқалаевады Халима Нұрова білен Ерек бағында алғашылып бізге ұлғашылып кейіндерді. Мен азын бір шешіткеш, бейіндегіне білмеймін шығалып орашқыла көтті. Жыр. Телеграм бағанасы жырлар мұнда. Ғажап енді. Анам бәл бағанасы ашқан сайын жырлайын солай
Шул чырла дегеннән безнең белән бер балыкка барды ләпа. Теге елларда инде 4 барды. Закария белән копасының игресезне, ләпа пик битендә хикмәт инде. Эй, Закария барга булганда инде жуктымасан да дип. Палаткалар, балык арасы алган машиналар. Иртә без иртүк балыкка төшеп китәбез инде. Күзәткәнегез бардыр, менә әгәр кояш беренче нурларын җиргә ташлаганчы, төшергәнче, әллә инде табигатьтә бер серле, шомлы да ул гүзәл, тынлык булып ала. Ул мизгил. Аны туя белергә генә кирәк. Сандугачларда туктый. Иртән без икеләп инде кояш яралынан, тегеннән тау өстендә машиналар шунда ләпа палаткада калган мам орла. لا بروفيسور غادي يبرد أي غير يوم ما تلزم فوق. وشيخ Siz şimdi görgeniz var ya tomat kanım. Gayet ya paranızda sihirli bir tonla bana anlatıp dururdu gibi oldu. Hem şunda mum yarattan ve kringine canlı olur. Onda indi Zakariya Bey kınaga indi. Leşin sıfırlalı. Ne canlı bittiğinde ey balık karmak balıkları başka aşağı digende. Yılafı vuruldu zaman. Şimdi da sulaydı. Gayet de bildim tavsiye yapan. Bizim adamı söyleyip anlatıp oturgan tuğ o evlerinden neyini oynadı? Jülerlerim, yaşlarım Eviga bir intekte kuşalmışı. O soş mektege girayinye var nelerinin akılyan durup evlere bir şeyler gelen. Damirevden ikisi partnerlarında poyezda kayıtkanda bilersin, tufana bilersin de çok kadar motor hem motor etip kırıp gittiler zaten. Biz gittiyiz. Tavuşlar, rüzgarlar, bütün. Onların üzerine muhabbetleri de başka şey var. Onun muhabbet kuryan çok önemli bir problem benim. Zekeriya. Bu müzik işi konuşuyor. Çık bileşine. Zekeriya böyle bir ondan basayım benim meydan. Nokriya biz benim bir yerden. Zekeriya, bu yerden elimi koyuyorum. Niye sordun? Onların yorattığı sorsunluydu. Ve iskitlisiydi. Ama komisyondayken ne diyeyim? Asıl Şu kadar her birine kabul etmişliği, her kişinin tanımlayı, her kişinin dürüst söylüğü yok mu? Onun uzarinisi dürüst var ama uzaktan da benim için birlikte dostlar yine tabii onun arkasında tiyatro ettiren o cevap olarak notuyaydı. Her vakit şu kadar yardım etmeye tırıştı. Salkın gruplarda varız. Yani Kore'de. O yüzden gidelim. Ayağımı şöyle. Sağ ayağımı. Bundan şubalar verirler. Tonlar olmasa biz katı bileydik. Anın şişarından ben de şişer. Anın hepsinin içine benim ayaklarım tereydi. Ey uzak vararız. Ey ayağım jırlar. O yüzden ayağım jırlar nedir? Benim iş. Vakıtta ben size de bu eylerim kırabalıyken o eğitime giderim. Tiyatroda Tülmaz'ın yanında bana bir rojokta değişik olursunuz şimdi. Bir şey olmuşsun yıllarda nizeleğe gider. Elbette tiyatronun konumu nizele var. Doğrudan mı? Benim eşyası çok önemli. Nizele. O şırap aytülerinde nizele. O ne oldu mu geldi? Onlar gazileriydi. Ana artistler, hadi şapanı kurazlar, onu burgerez var mı? Selim var. İski. Nizele'ye uğraştım. Kuresi gelmedi hadi şapanı. İşi gelmedi. Şurada sıkıydı. Rolü bırak koyganım var. Hadi şapanı istem, sıralarız çıktı gelin. At müzik yapayım deyim. Hadi izleyip attan müzik var deyim. Ben de flayt sonra. O su neydi hadi şapanı. Sonra ilerleyen o ayıp toplar. Mizele tiyatro, hazır mizeleden onda gelen mizelelerine kurseniz evet, birisinden birisi pülmekler, kadın kızlar koşuyorlar. Birisinden birisi şu var da. Uf Allah'ım yekten bunlar. Elbette var bir şehir tiyatro benim. İskik kişilerin yemekten, bir kişi polis başına vazgeçin.
сырған шалбарлар, киіздіктер, өлеңнен тартып келген белі болған, ағаш сандықтар, артистлар шығады. Әлмәт дегенш мен әлмәттің шәһәр, артистлар шәһәр, әтігілер ауыл бет енді. Олар енді бір жерге барсалар, шолдыға, гастрольдер ашылып, айта тұрған міне көмектер. Нешік өзгерген наралар? Олар шәл бәйләділер. Ескенелер енді, ғажайып еді, аны тұтыштылар. Безнең бүген менә театрга 85-нче елда килеп керде. Без әлбәттә иң бәхетлебез нәрсәгә? Безнең кәмишләрдә күреп калдык. Ләлә белән менә мин шәхсән үзем бер гәүдә гастрольдә алдым. Шундый бәхет эләкте. Шәһәр Айтбаевның берлән чәчәк атма спектакль куйдык. Хәзер Ләлә уйнагаш, бу спектакльдә бик куркыта инде. Куркыта, Ләлә нәрсә әйтергә дип көтеп йөргән көннәр чыгып китте гастрольгә. Ләлә Мейтен бушыма ута минем спектакльдан соң. Дөрес уйнамыйм дип, көн сайын күченеп уйлыйм инде. Ләлә килде дә, апайым, Ләлә минем кайнанам. Кайнанам булгач, син бит инде бу йортка кирдең. Киргәч, менә син монда ярарга тырышып, генә уйна. Шулай итеп, менә бер спектакльдә проблеманы Ләлә решайтып куя иде. Аннан соң һәр авылда спектакльнең дәрәҗәсе, әлбәттә ул театрда ничек уйналган, шулай булырга тиеш. Ягылмаган клуб булса, ул авылның председателен таба иде, ул күрше авылдан да булырга мөмкин иде. Таба иде, ул клубка таш күмер юк, утын юк дигән сүзләр әйтәләр иде дә, табыгыз, таптыра иде, китертә иде, безнең һәрвакыт җылы клубта уйната иде. Менә ничек анда шундый көч бар иде инде, аңа бер кем дә каршы киләлмичә, менә шушы без һәрвакыт спектакльнең дәрәҗәсен төшермичә, һәм әле бит көч калдырырга кирәк. Рольдә уйнар өчен көч калдырырга кирәк спектакльдә. 100% алып барырлык. Һәм ул көч яңадан тагын бөтенләй ул проблемалар булмаган, һәм спектакль үз дәрәҗәсендә үтәлде. Безнең курсны дип әйтәм инде, менә Дилбәр, Раушания, Фәймә утыра. Мин курчак бүлегендә утырдым, укыдым, алар драма бүлегендә. Гали Кәрим Шөхсәен җыйды. Әлмәт театрына диеп рәхмә, бу курс елды Гали тарафыннан. Мин шундый бәләкәй авылда үстем, мин гомергә дә профессионал театр күрмәдем. Драмал театрында күрмәдем, мин Әлмәттә, Минзәләдә безгә керә алмый бәләкәй. Читтәге бер авыл, минем өчен театр дөньясына килеп керү гаҗәп әйбер булгандыр. Һәм инде укыган чорда Камал театрын белеп бетердек. Инженерларын сирәк-мирәк шунда декалардан иләрдә туры китерәләр. Язмышым Әлмәт театрына китереп төшергәч, ишетеп беләбез бит. Әлмәтләр килә. Нәрсәләр шундый мощный нәрсә, Гали Хөсәйновның театр килә. Гастрольләр булды сезнең. Һәм Әлмәт театрына килеп урнашкач, инде яшь артист буларак, Луис Султанов, Гамил Вәлиевләр, Дамира Кузаевлар, Ләя Садыйковлар эшләгән театрга килдек бит инде без. Ничек булды икән аларның язмышларын, ничек нәрсәләр уйнадылар икән менә безнең яшьлектә дигән шушындый уйлар, фикерләр килә иде инде. Ну, вакыттагы Луис апаның туган инде ул музейны шуннан кереп, тегеннән моннан мәкаләләр, ниләр буенча безгә кадәр эшләгән шушы Идәкәр артистларыбызның хезмәтләрен күрергә, белергә тырыша иде. Һәм Ләлә белән минем шулай бер ике спектакльдә очрашуга туры килде бугай. Берсендә инде нәкъ шулай 7 баҗа спектакльләр Рөстәм Абдуллаев тарафыннан куелды. Риза Хәмитнең бик сәер һәм серле әсәре иде, шәп әсәре иде. Шаламлык һәм сабырлык турында Ләлә апаның менә мин белгәннән без аның Рамил белән очрашканчта Ләләпалар, Зәкәрияевлар искә төшкәч, шушы әйбер турында, матлык турында сөйләшеп алабыз. Бер төркем уйнаучылар сәхнәдән керәләр, сәхнәдә бюст тора. Спектакль шулай башлана. Баулы гастролендә, Баулыда, менә шушында кергәндә ниндидер басма бар. Ул күп тә түгел, менә шушының чаклы гына. Нишләптер алдан каралмаганмы, итмәгәнме? Балакай Ләләпа төпелдеп килеп төште менә шунда. Аягы сындымы, тартылдымы, бәп ни үзәк өзгеч әрнүе чыктаның, битне кавыртканын чамалыйбыз. 2 сәгать спектакль ничә кисәге булгандыр аның.
şuşаны ойнап чыкты, biz сокландык. Biz хаманда шушы әйберне нетип сөйлөйбүз. Ныклык, артисттин үзегинен ныклык турында. Гастрольлерге башладык. Кичтен инде кайткачтын артистлар бергә җыелышып, табын артында утырабыз. Муталага сөйләштек. Табын әзерләнгән, анда инде ашарта шәкәр бар, хәтта ичимлек тә бар. Ниндидер конфликт сыман әйбер булып алды да, ниндидер сүзгә кертеп тә Абдуллай ул вакытта безнең белән иде, ул баян белән. Әмма ләкин мин әйтәм, мин кермим. Анда чакырылу кешеләр генә иде безнең коллективтан керергә тиеш иде. Ләләба, Закария абый, мин, Абдуллай белән кеше. Аларның коллективлары көчле. Башкорт театры ул вакытта бик көчле иде бит, башкорт театрлары. Бер вакыт ишек шакыйларда Абдуллай да Роза аш ишекне әйдә булмыйсыз дип әйтте. Шуннан юк, үндәшмим. Вдруг шүкердәшләр Ләләпаны ташып килә. Абдуллай әйтә Ләләпа сине тыңлый, ашты. Син ашсаң, әйтсәң аша. Роза булды җитте. Укылма, әйдә. Анда да барабыз да кирмибез, әйдә. Ләләпа инде ишекне килгәч, ничек кирмисең? Кердек, утыртып таныштык. Андагы башкорт җегетләренең сатлылыгы, сибай җегетләренең, кызларның матур тавышлылыгы, берсе менә узырып җырлый һәрберсе. Күпмедер вакыт узды, Абдуллай әйдә Роза ди. Ләләпә әйтә, Роза күрсәтгән әйдә үзебезнекендә ди. Ул вакытта Сарабаз Садыкованың җилегән чишмә дигән җыры яңа популярлашып килгән чагы. Аны инде һәрбер җырчы үзенең репертуарына алырга тырыша иде. Шушы җырны 3 тапкыр җырлаттылар мине. Күрәс мәҗлес сахрында әкрен-әкрен генә кешеләрнең битләре кызара башлады бит инде. Ишеге кичкәчендә Ләләпә белән күрсәтәбез. Киттем инде бәйтәм инде. Ләләпә әйтә, әкрен-әкрен чыгабыз чыктык. Чыктыкта минем бүлмәгә монда керде дә ишекне бикләп өлгермәдек. Ишек шакыйлар. Роза, җидегән чишмә дигән. Әйкесе әйтә, җидегән чишмә, машина. Ләләпә әйтә, менә күрдеңме Роза ди, менә шулай иратса туган кайын ди. Менә җидегән чишмәгә бәйләндек, чишмәмә бәйләндек. Менә хәзер мин чыгам, ишегемне биклә. Кем шаксылашмы? Хәтта мин шаксам да ачмый ишек белән. Менә бу аның характеры. Ул безнең һәр хәрәкәтебезне, һәр сугышыбызны безне саклап, яклап, канат астында тоткан зур шәхес.